Качалов театрында СССРның халық артисты Василий Качалов күргәзмәсе ачылды. Ул бөек артистның 145 еллыгына багышлана. Күргәзмәгә театр музейында, шулай ук Мәскәүдәге Художество академия һәм Вахрушин исемендәге театрлар музейларында сакланган экспонатлар куелган. Актерның киемнәре, шәхси әйберләре, басма әдәбият барысы да тамашачыларда зур кызыксыну уята. Исегезгә төшерәбез, танылган артист күп еллар дәвамында Мәскәү Художество академия театрында эшләде. Байтак кабатланмас образлар иҗат итте. Василий Качаловның үзенең сәхнәдә төрле рольләрдә булган костюмнары. Бунда уникаль фотографиялар бар. Төрледән төрле безнең аның портретлары бар. Ул монда графика, шарж карикатуралары да, Кукрыниксоныкы да бик кызыклы, шулай ук Ливановныкы да кызыклы. Аннан шул чордагы инде безнең танылган портрет осталарының да эшләре бар. Безнең үзебезнең Качалов театрында сакланган музей экспонатлары шулай ук кыйммәткә ия.